Исәнмесез, турдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Татарстанда қор ятты. Тырышабыз шуның өчен без. Чыгып, что чыгып асфальтка бассын. Коммуналь хезмәтләр юлларны кордан чистартып өлгерәме? Бу хакта Рания Абдрахманова. Энергетика тармагында IT карарлар. Анда связьда җир астында булса да, ул ППУ изоляцияда да турып алалдан сигнал бирә. Тармакны цифрлаштыру ничек бара һәм нинди яңа тәкъдимнәр яңгырый? Гөлназ Сайфетдинова тыңлады. Катлаулы шартларда эшмәкәрләргә ярдәм йөзеннән. Больше 250 предпринимателей получили практически на 300 миллионов микрозаймов. Яңа мөмкинлекләр турында Илдар Сафиуллин. Россиянең иң тәмле һәм сыйфатлы товарлары исемендә Татарстанда җитештерелгәннәре дә кертелде. Безнеңчә линейка зурая, восточный сладостьлар күбәя. Вкусы России конкурсында җиңгән продукцияны Динә Хисамдинова да авыз итте. Республикада кисәк салкынайта, иртәгә антициклон йогынтысында Татарстанда һава температурасы урыны белән 15 градуска кадәр төшәчәк. Көндез бераз кар явар дип көтелә. Секундына 15-20 метр тизлектә көчле җил, кыска вакытлы буран булырга мөмкин. Юлларда бозлавык, якын көннәрдә республикада тотрыксыз һава торышы саклана дип хәбәр итәләр гидрометеорология үзәгендә. Татарстанда чын кыш узган атнада башланды. Беренче кар шул кадәр көчле булды ки, аны әле һаман көрәп бетерә алмыйлар. Синоптиклар әйтүенчә, ул 4 көндә айлык норманың 25% күләмендә кар яуды. Юлларны җыештыручыларга Казанда яхшы билгесе куйдылар әмма. Түбән Камада кар яуган саен юлларда хәл катлауланмасын өчен быел яңа схема кертергә булганнар. Монда җыештырырга тиешле территорияләрне бүлгәннәр. Кыш үз көен ничек көйләтә? Үзгәрешләрне Рания Абдрахманова бәян итәр. Кама. Монда шәһәрне чистартырга көн сайын 90 техника чыга. Быел эш схемасы тулысынча үзгәртелә. Хәзер күп катлы йортларның ишегаллары, ягъни кварталлар арасындагы юллар, мәйданнар 2 идарәче оешма карамагына күчә. Түбән Каманы цикләндерү комплекслы предприятиесе, ягъни МУП, төп юллар өчен генә җавап бирәчәк. Алары 3 тапкырга күбрәк. МУП КПБ это порядка 2 миллионов. Әлеге оешма 2 миллион квадрат метр мәйданга хезмәт күрсәтә. Төп юллардан тыш алар килешү буенча Соболь, Көньяк әйләнгечләге сәнәгать зонасы юлларында җыештыралар. Әйдәреши оешмаларга 630 мең квадрат метр мәйдан кала. Узган кыш кар чистарту проблемалы була. Нәтиҗәдә халык начар җыештыралар дип зарланган. Хәзер төп юлларны вакытында кардан арындыру өчен МУП оешмасыннан кайбер территорияләрне алалар һәм идарәче оешмаларына күчерәләр. Зур юл читендәге 19 участокта туктап торырга һәм машина куерга ярамый дигән билгеләр урнаштырырга җыйналар. Бу хуҗалар автомобильләрне калдырып, алар кар керергә кымачауламасын өчен кирәк. Шәһәр чистартылырга тиеш, вакытында чистартсаң кар да калмый, бозлавык та булмый. Просто иртәрәк торырга кирәк, иртәрәк кеше торганчы, машиналар йөргәнче шәһәрне чистартырга һәм тәртипкә китерергә кирәк. Идарә оешмалары өстәмә эшне башкарма комитет белән төзелгән килешү нигезендә башкарачак. Яршалыдагы иртәнге киңәшмәдә дә бүген кышка әзерлек төп темаларның берсе иде. Ишегаллары монда идарәче оешмалар җаваплылыгында. Быел аларны кардан арындыру өчен яңа ысуллар кулланырга тәкъдим ителә. Если позволяет техники. Әгәр дә махсус техника һәм трактор йөртүчеләр үзләре җыярар дип калдырып, бу эшкә игътибарны юнәтмәсәк, миллионлаган сумга төзекләндерелгән ишегаллары 2-3 елда юкка чыгачак. Идарәче оешмалар йорт алды территорияләрен җайлап чистартсын иде. Монда сүз республика программасы буенча яңартылган ишегаллары турында бара. Кар җыештыручы техниканың эшен дөрес итеп оештырырга кирәк. Бордюр, тротуар, читәннәрне җимерми, ватмыйча гына карабрак эшләсеннәр иде. Казанда исә кар җыю схемасы үзгәрмәде. Подъезд төпләрен һәм алар янындагы тротуарларны идарәче оешма хезмәткәрләре җыештыра, калган юлларны һәм зур урамнарны район хакимияте сайлап алган оешмалар. Безнең почти бөтен урам җыеп бетердек инде уже. Менә Чистопольский, Сибатка, Кем, Ямашларны подряд еп барабыз. Юлчылар инде бәйтегендә алар тротуарны, пешеходикларны беренче участок чистарталар инде. Ступенькалар чистартырга, тротуарлар чистартып бетерәм булырга тиеш. Гала администрация 70 сәгать сизә кар кеше асфальтка чыгып басырга тиеш. Тырышабыз шуның өчен без. Әлеге оешма Казанның авиатөзелеш һәм Яңа Савин районнары өчен җавап бирә. Бүген төнлә махсус техникалары әлеге районнарның төп урамнарын кардан чистарткан инде. Көн дәвамында эшчеләре тротуарлар һәм менә шушындый тукталыш мәйданнарын җыештыра.
Казан урамнарын кордан көн сайын 245 техника, 440 эшче чистартачак. Юл хезмәтләренең иң катлаулы чоры башлана гына әле диләр. Репетиция начала достаточно успешно прошла. Кышның репетициясын көзен уңышлы уздык дип саныйм. Беренче кар күп яумады әле. Кар көртләренә каршы чын көрәш әле алда, моның өчен җаваплы оешмалар әзер. Шәһәрләрне кордан чистартучыларны бер генә нәрсә борчый. Ишегалларында һәм юл кырыйларында калдырылган автомобильләр. Яршаллы телевидениесе ярдәме белән Рания Абдрахманова, Альбина Валиева, Олег Мыльников, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы. Тиз ерешле Мәскәү-Казан М12 трассасы 2024 елда ачылачак. Бүген бу хакта Владимир Путин белән очрашуда Автодор компаниясе җитәкчесе Вячеслав Петушенко хәбәр итте. Аның сүзләренә караганда, хәзер һәр чакрымда эш бара. Шул исәптән Идел, Ака һәм Сура елгалары аша эш күпер төзелә. Финанслар тоткарлыксыз бүленә, шуңа күрә төзелеш вакытында тәмамланыр дигән ышаныч бар ди Вячеслав Петушенко. Яршалыда газ шартлаудан зыян күргән йортның 5нче каттагы диварларын төзекләндерә башладылар. Бу атнада төзүчеләр аскы катларда ремонтка тотыначак. Исегезгә төшерәбез, бу йортта 25 октябрь көнне газ шартлап фаҗига килеп чыккан иде. Шәһәр башлыгы яңа елга кадәр 11 һәм 12 подъездларда яшәүчеләр үз фатирларына кайтырга тиеш дип белдерде. Төзекләндерү өчен Яршалы шәһәр бюджетыннан 10 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Хәзер шартлауда фатирлары зыян күргән кешеләр вакытлыча КАМАЗ заводы тулай торагында яши. Яршалыда барлык йортларда да газ җиһазлары төзеклеген тикшерү дәвам итә. Илдә авыручылар саны бераз кимесә дә, Татарстанда эпидемиологик вазгыять катлаулы. Соңгы тәүлектә республикада тагын 5 кешенең ковидтан үлүе билгеле булды. 3 ир-ат, 2 хатын-кыз. 270 кеше коронавирус йоктырган, бу яңа тискәре рекорд. 68 хастаханәдә дип хәбәр итә оператив штаб. Ковид йоктыручыларның күбесе Казанда 156 кеше, Яршалыда 21, Чистайда 18 очрак теркәлгән. Россиядә соңгы тәүлектә 38420 кеше коронавирус йоктырган. Бу узган атнадагы күрсәткечләрдән бераз кимрәк. Бер көндә илдә ковидтан 1211 кеше үлгән. Соңгы тәүлектә Татарстанда 15242 кеше коронавируска каршы вакцина ясаткан. Коронавирус белән бәйле рәвештә кертелгән чикләүләр вакытында эшмәкәрләргә ярдәм күрсәтелә башлады. Ноябрьдән 1 миллион сумга кадәр 1% микрозайм бирәләр. Бу пандемия чорында уларның эшчәнлеген саклап калу максатыннан башкарыла. Яршалыда яшәүче Светлана Фуженкова бу мөмкинлектән файдаланган да инде. Ул нинди шартларда ярдәм алганмыны Илдар Сафиуллин белеп кайтты. Светлана Фуженкова Татарстанда 1% микрозаймны беренчеләрдән булып алган. Эшмәкәрләргә бу матди ярдәмне Татарстан икътисад министрлыгы күрсәтә. Балалар аяк киемнәре сатучы Светланага 300 мең сум кредит биргәннәр. Хәзер исәбе кышкы чорга товар төрлелеген арттыру. Мы стараемся держаться, выживать. Без үз эшчәнлегебезне, бизнесны саклап калырга тырышабыз. Дәүләттән финанс ярдәм турында мәгълүматны ишеткәч, аннан файдаланырга уйладык. Эшмәкәр документларны онлайн рәвештә җибәргән, 3 көн дигәндә кредитны хуплаганнар да. Чикләүләр шартларында кече һәм урта бизнес мондый ярдәмгә бик тә мохтаҗ. 1% микрозайм 2021 елның 1 октябренә кадәр эшчеләр санын 90%-ка кадәр саклаган очракта бирелә. Моннан тыш төп бурычны 6 айга кадәр кичектергә мөмкин. 1% микрозаймның күләме 2 елга 1 миллион сумга кадәр булырга мөмкин. Рөстәм Миннеханов хушу буенча Татарстанның икътисад министрлыгы узган елдан бирле пандемия белән бәйле чикләүләрдән зыян күргән эшмәкәрләргә булыша. Ярдәм федераль программаларга кермәүчеләргә юнәлтелгән. Микрозаймны сәүдә өлкәсендәгеләр, кунакханә бизнесы, спорт, күңелачу, ял итү чараларын оештыру тармагындагылар алырга мөмкин. Микрозайм 1%. 1% микрозайм эшмәкәрләр тәкъдиме белән тормышка ашырылды. Узган ел республикада аны 250дән артык эшмәкәр 300 миллион сум күләмендә алган иде. Һәм бу ярдәм аларга чыннан да катлаулы чорда бизнесларын саклап калырга мөмкинлек бирде. Восстановить их бизнес в такое непростое время. Документларны Татарстанның икътисад министрлыгы каршындагы эшмәкәрләргә ярдәм итү фондына яки электрон рәвештә fasttrack.rf.порталына җибәрергә мөмкин. Гаризалар 30 декабрьгә кадәр кабул ителә. Шалла телевидениесен берлектә Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Коронавирус таралу һәм үлүчеләрнең артуы Татарстан госпитальләре көненә ничә тонна кислород сарыф итә? Бу хакта Реаль время интернет газетасыннан укыгыз. Татарстанда җитештерелгән чәкчә, козылык, чәй һәм бал илнең иң сыйфатлы һәм тәмле продукциясе исемлегенә керде. Бүген Россия тәм тоннары конкурсына җиңүчеләрен игълан иттеләр. Быел Россиянең 84 төбәгеннән 700дән артык җитештерүче катнашкан, Мәскәү генә катнашмыйча кала. Россиянең дистәләгән ризыгы белән бер рәттән җиңүче дип табылган чәкчәкне кайсы оешма җитештерә, ни өчен алар телне йотарлык сыйның рецепты белән уртаклашырга ашыкмый? Динә Хисамидинова репортажы.
Конкурс нәтиҗәләрен игълан итү алдыннан тынлык республика эшмәкәрләренең иң шәп һәм сыйфатлы продукциясе ачыклана. Куатык, чәкчәк, каклаган каз, казылык һәм бал. Кайсы Россия күләмендә танылу алачак? Һәм менә иң көтелгән мизгелләр. И, наконец, казанский чак-чак. Төп халык мәхәббәте номинациясе җиңүчесе Казан чәкчәге, татар халык ашы, Белгород өлкәсендә җитештерелүче солдат боткасы һәм Ставропольдә үсүче алмалар белән бер рәттән иң сыйфатлы һәм тәмле ризык буларак таныла. Җиңүчеләрне Рөстәм Миңнеханов та котлады. Это и продвижение, это и история. Вот чак-чак, ему более 1000 лет. В Татарстане еще много других продуктов, поэтому мы приглашаем Татарстан, чтобы мы вас угостили всеми теми продуктами, которые производятся у нас в республике. Я на самом деле очень рад тому, что Бу конкурс чәкчәк-данын бөтен дөньяга танытачак, аңа чит илләрдә дә сорау күп булыр дип уйлыйм. Мондый чәкчәкне Казанда җитештерәләр. Эшне 2015 елда башлап җибәргәннәр. Бүген оешмада 20 кеше хезмәт куя. Көненә 800-гә якын килограмм чәкчәкне кулдан ясыйлар. Продукцияны Германия, Польша, Эстония халкы яратырга өлгергән. Киләчәктә географияны киңәйтергә, хезмәткәрләр санын арттырырга җыеналар. Біздің чәк-чәк ол натуральный продукттан ясалған. Біздің Татарстан балаларынан ұн высшего сорта, бірнендей добавкалар жоқ. Дәвәнелер ясаған кебек, шундый чәк-чәк ясыйбыз. Җиңү яулаган Казан чәкчәген Рөстәм Миңнеханов үз Instagram битендә дә урнаштыра. Ә безнең аны куып карау мөмкинлеге бар. Шундый тәмле уздарып китә, сире нәрсәдә икән? Без эшне яратып, җырлап ясыйбыз. Шуның өчен бик тәмле чәк-чәк безнең булып чыга. Россиянең иң яхшы 10 тәмтем исемлегендә Татарстанда җитештерелүче 4 продукция бар. Шулар арасында республика умартачларын берләштергән татар балы кооперативы товары. Елына 100 тоннага якын бал җитештерәләр. Татарстан балының үзенчәлеге шунда. Төрле төрдәге чәчәк балын җыеп алу мөмкинлеге бар ди умартачлар. Хәзер алар эшләрен тагын да җәелдерү белән мәшгуль. Сезоннан тормаячак, ни өчен дигәндә, чөнки без балны җыябыз, бер урынга туплыйбыз. Аннары уртак хәлгә китерә торган зур оборудование белән алыштырып киләбез как раз таки. Ол оборудование 20 тонна балны бер юлы бер уртак хәлгә китереп, инде экспортка чыгарырга ярдәм итә. 17 наших производителей приняли участие в конкурсе. Конкурста актив катнашучыларга зур рәхмәт. Алар быел 17 оешма әлеге чара сыйфатлы продукция җитештерү белән бергә аны сату өчен элемтәләр ныгыту мөмкинлеге дә бирә. Бу Россия базарына гына түгел, чит илникенә дә чыгарга ярдәм итәчәк. Конкурс быел 2нче тапкыр оештырылды. Җиңүгә илнең 84 төбәгеннән 720 оешма дәгъва кылган. Динәк Самдинова, Гаделмин Дубаев, Яңа Гасыр каналы. Энергетиканы цифрлаштыру республика өчен мөһим мәсьәлә. Бу тармактагы проектларга алынабыз икән, алар югары нәтиҗә китерергә тиеш. Бүген Рөстәм Миңнеханов цифрны үстерүгә ярдәм берләшмәсе әгъзалары белән очрашуда шундый бурыч куйды. Республиканы электр энергиясе, җылылык белән тәэмин итүче оешмалар үз проектлары белән таныштыра. Аларның өстенлеге нидә? Фикерләрне Гөлназ Сайфетдинова тыңлады. Күрсәтә воздействие, что әчелдеме, чабылдымы, люк булсамы, ишек булсамы. Гади батареядан эшли ала торган челтәр бу. Фото, видеодан кала бар төр мәгълүматны үзендә туплый һәм оешмаларга җибәрә. Торак коммуналь хуҗалык, акыллы шәһәр, авыл хуҗалыгы һәм энергетикада кулланып була. Ул ППУ изоляциядагы турбалардан сигнал бирә. Но хәзерге көндә 50-дән күбрәк процент шундый турбалар, калган турбалар алар пока иске. Бүген президентка энергетика тармагына кагылышлы шундый IT эшләнмәләр хакында сөйләделәр. Алар нәтиҗәлелекне арттырырга тиеш. Несмотря на то, что у нас по закону сетевая генерация, там сбыт разделены, но как бы мы их не говорили, это одно единое целое, и они взаимоувязаны. Поэтому вся эта работа должна быть бесшовная, сквозная, чтобы друг друга не дублировать. Кул белән идарә итүдән автоматлаштыруга күчү нинди нәтиҗә бирә? Мисаллар белән аңлаталар. Әйтик, Казан җылылык электр станциясендә электр энергиясен эшләп чыгаруга киткән ягулык кими, егәрлек арткан. Конечно, эти все сказывается на конечных результатах. Җылылык энергиясын югалту, авариялар саны кими. Кайчандыр югалтулар 18% иде, бүген 12-гә калды. 53, и сегодня потери 12,71. Сетевая компанияда интеллектуаль җайланмаларны 2014 елдан кулланалар. Шелтәрләрдә авариялар сан, аларны ремонтлау вакытын киметкәннәр.
Если раньше мы выезжали, отрабатывали в течение 2,5 часа. Әгәр без элек авария урынына чыгып 3 сәгать төзәтсәк, хәзер 57 секунд эчендә торгызабыз. Диспетчер кайбер төзексезлекне күрми калырга да мөмкин. Аварийная ситуация. Бу очрашуда ирешелгән күрсәткечләрне барлыйлар тәҗрибә уртаклашалар, уртак проектларда тормышка ашырылырга мөмкин. Хөкүмәттән акча кирәк түгел. Монда бердәмлек, бер караш и без нинди экономия алабыз. Киләсе ел республикада цифралаштыру елы. Энергетика тармагына мондый технологияләрне кертү шәһәрне тагында иминрәк һәм җайлырак итәчәк. Гөлнас Сайфетдинова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанда Россиянең Соклык банкы ачылганга 180 ел тулуны билгеләп үттеләр. Шул уңайдан Сбер решение компаниясенең Казанда беренче офисы эшли башлады. Тантанада президент Рөстәм Миңнеханов катнашты. Компания белән республиканың инвестицияләр үсеш агентлыгы, КФУ, Иннополис университетлары арасында уртак хезмәттәшлек турында меморандум имзаланды. Бу илдә IT юнәлеш буенча хезмәт күрсәтү өчен махсуслашкан беренче офис. Чтобы у бизнесменов была возможность заниматься исключительно своим делом. Бизнес өчен яңа мөмкинлек. Бу офиста IT өлкәдәге эшмәкәрләргә барлык төр ярдәмне күрсәтәләр. Хәзер ерак йөрисе дә юк. Яңа офис Казанда ачылды. Сегодня многие вещи надо уходить на аутсорсинг, не надо искать людей. Сбер решение компаниясе бизнеска ничек файдалы була ала. Бу турыда һәр даим аңлатырга кирәк ди президент. Проектны төрле урыннарда шул исәптән Татнефтехим Инвест Холдинг директорлар советы утырышында тәкъдим итәргә кирәклеген әйтә. Монда эшмәкәрләр үзләре башкарып чыга алмаган интернет белән эш итүдәге каршылыкларны шешәргә ышандыралар. Безнең монда направление IT-га була. Без монда готовы специалистларны да алабыз. Һәм стажировка проекты бездә бар. Яшьләр өчен бу өстәмә эш урыннары. IT вузны тәмамлаучыларны монда эшкә көтәләр. Бүген республиканың инвестицияләр үсеше агентлыгы, КФУ, Иннополис университеты белән килешүләр имзаланды. Прошу обменяться соглашением. Большой офис, который потенциально уже может вместить для себя до 150 сотрудников. Бу офиста 150 хезмәткәр эшли ала. Алар Татарстан буенча һәм башка төбәкләргә дә хезмәт күрсәтәчәк. Бу офис Сбер компанияләр төркеменең яңа юнәлеше. Банк системасы оешканга 180 ел тулу уңаеннан ачыла. Тарихка күз салсак, Соклык банкының беренче кертемчесе Санкт-Петербург кешесе Николай Кристофари була. 1842 елда ул саклауга 10 000 сум салган. Это огромные деньги. Корова стоила около 5-7 рублей. Вот вы представьте, какие деньги. Дәвер белән акчалар үзгәрә, касса техникасы камилләшә. Беренче кассада 7 кеше эшләсә, хәзер бу миллионлаган кешегә хезмәт күрсәтүче гигант система. Сегодня группа Сбер, она является лидером по инновациям. По большому счету, она не только сегодня самая крупная банковская система страны, это уже система, которая охватывает другие сферы, которые улучшают качество жизни наших людей. Мы являемся помощником и навигатором. Без бизнес өлкәсе һәм халык өчен ярдәмчеләр булып торабыз. Алар өчен иң кыйммәтлесе вакытны янга калдырабыз. Экономия самого драгоценного, что есть, это время. Рөстәм Миңнеханов банк хезмәткәрләренә дәүләт бүләкләре тапшырды һәм республикада тормышка ашырылган проектлар өчен рәхмәтен җиткерде. Фәйрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миңнеханов Россия тимир юллары филиалы Горький тимир юллары оешмасының яңа җитәкчесе Сергей Дорофеевский белән очрашты. Ул бу вазифага быелның октябреннән кереште. Татарстан белән Горький тимир юллары арасында хезмәттәшлек, пассажирлар һәм йөкләр ташу, республикада зур инфраструктура проектларын тормышка ашыру турында фикер алыштылар. Бүген Рөстәм Миңнеханов Аргентинаның Россиядәге гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле илчесе Эдуардо Антонио Зуайн белән очрашты. Алар Татарстан һәм Аргентина арасында сәүдә-икътисади хезмәттәшлекне үстерү мәсьәләләре буенча фикер алышты. 2020 ел нәтиҗәләре буенча товар әйләнеше $500 000 җиткән. Планда КАМАЗ һәм вертолет заводы продукциясен Латин Америкасы илләре базарларында таныту, энергетика, нефть химиясе һәм агросәнәгать комплексы өлкәсендә хезмәттәшлек итү. Рөстәм Миңнеханов Татарстанда үз проектларын тормышка ашырырга теләгән Аргентина инвесторларына мөмкинлекләр булдырылачак дип белдерде. Бүген Татарстанда Россиянең яшь профессионаллар конкурсының төбәк чемпионаты башланып китте. Онда 1800 яшь профессионал, 43 эксперт, 800-дән артык волонтер катнаша. Эпидемиологик вазгыять белән бәйле рәвештә яшь профессионаллар чемпионаты тамашачыларсыз уза. Яшьләр Татарстанның төрле шәһәр һәм районнарында 68 мәйданда көч сынашыр дип көтелә. Ел сайын компетенцияләр саны арта. Быел алар 257. Сети фермерлык, оча торган роботлар ясау, замана таләпләренә җавап биргән кием дизайнын булдыру кебек яңа номинацияләрдә Төбәк чемпионатында җиңүчеләр киләсе елда республикадан Саранскта узачак ил күләм ярышларда яклаячак.
Республикабыз бу хәрәкәтне бик аклап, һәм аны саклап, аны үстерүдә зур өлеш кертә. Чит илдән дә экспертлар килә. Алар онлайн формасында карап баралар. Аннан соң үзебезнең регионнардан да карап торалар. Менә безнең демо экзаменнар дип әйтә, безнең демо имтиханнар. Бу шулай ук безнең менә шушы хәрәкәттә катнашу җиңеп чыгучыларның, анда укучыларның җиңүче генә түгел, барысының да чит ил таләпләренә туры китереп имтихан бирүләре һәм аларның дөньяда танылуын күрсәтүче бер фактор. Пирамида мәдәни күңел ачу комплексында «Наше время» безнең заман 9-нчы яшьләр иҗаты республика телевизион фестиваленең гала-концерты уза. Биредә проектта җиңүчеләрнең исемнәре билгеле була. Шулай ук гран-при иясе игълан ителә. Аңа Татарстан президенты кубогы һәм 500 мең сум күләмендә акчалата премия тапшырылачак. Тантаналы чарада Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Президент бу фестивальнең әһәмиятен билгеләп үтте. Нинди һөнәрдә булуга карамастан, җыр биюгә гашыйк яшьләр белән Илдар Сафиуллин аралашып кайтты. Машина йөртүче, хисапчы, табиб кем генә юк монда. Бүген пирамид сәхнәсендә уларның вазифасы башка, иҗади мөмкинлекләрен күрсәтәләр. «Наше время» безнең заман дип исемләнгән фестивальнең гала-концертында узган этапларда җиңү яулаган коллективлар катнаша. Тантаналы кичәдә уларны Рөстәм Миңнеханов сәламләде. Әлбәттә, бу бик матур ондай юнәлеш. Без моны бу эшне бик хуплыйбыз һәм моның файдасы күрәбез. Шушында катнашкан кешеләргә, шушында оештырган кешеләргә зур рәхмәтләр. Быелгы фестивальдә 127 оешмадан республиканың барлык шәһәр районнарыннан 2250 катнашучы чыгыш ясаган. Яшь чикләве 18-дән 45-ка кадәр. Аларның һәммәсендә иҗат берләштерә. Ранис Сайфетдинов Апас аграр коллективында машина йөртүче булып эшли. Биергә бик ярата. Шушы матур фестивальләрдә катнашырга насыйп булды. Аллага шөкер генә менә инде заны этабында үтеп, икенче урынны яулап, быел финалда да үттек. Биредә тормыш чыннарында икегә бүленгән. Менә күргәнебезчә сәхнәдә катнашучылар үзләренең бөтен сәләтләрен, талантларын күрсәтергә тырышалар. Инде беренче адым атлауга сәхнәгә чыгарга чират торучыларны күрәсең. Алар барлык әйтер сүзләрен дә, хәрәкәтләрен дә төгәл һәм оста итеп башкарырга тиеш. Әйдәгез, алар белән әңгәмә корып алыйк әле. Исәнмесез? Сәхнәгә чыгуыннан нинди хисләр кичерәсез? Әлбәттә, без бик каты дулкынланабыз, чөнки без бу бәйгегә бик узак әзерләндек. Эмоциялар бик каты. Без бик шатбыз монда килгәнебезгә. Кайдан килдегез? Без компрессор марш заводыннан килдек. Журналистка биесезме? Без биебез. Я уже 9 лет на фестивале. Я реально так выгляжу. Фестиваль 9-нчы ел оештырылып килә. Эштән, көндәлек мәшәкатьләрдән вакыт табып, сәхнәгә чыгу күңелгә ял бирә ди катнашучылар. Ничектер ниндер ләззәт бирә инде ул. Мен балачактан шушы сәхнәдә яшим, гөрлим дигәндәй, эштән тыш ниндер бүтән шөгыль белән шөгыльләнсәң, ничектер яшәргә дә рәхәт, бик рәхәт ял итәбез, яңа кешеләр белән танышабыз. Биеп үстем, бәләкәйдән үк уже биеп үстем. И хинди биюләре белән 10 ел уже шөгыльләнәм. Быелгы фестиваль республикада узучы халыклар бердәмлеге һәм туган телләр елы уңайнан милли рухка корылган. Шулай ук һәр коллектив үзләренең һөнәрләрендәге кызыклы хәлләрен дә күрсәтә. Гран-при яулаган команда президент кубогына һәм 500 мең сум акчалата бүләккә ия була. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан егетләре суда йөзү буенча Россия чемпионатында катнашачак. Ул 16-нан 21 ноябрьгә кадәр Санкт-Петербургта үткәрелә. Синтез Ватерпол командасы йөзүчесе 2020 елга Олимпия уеннарының көмеш призеры Александр Красных 50 метрга брас белән йөзүдә чыгыш ясарга җыена. Эрнест Мәхсумов ирекле стиль белән 200, 400 һәм 1500 метр араны узачак. Бу ярышта җиңүчеләр Абу-Дабида декабрь аенда узачак дөнья чемпионатына сайлап алына. Жан исәптә катнашып, Яңа Гасыр каналыннан робот-пылесос ота. Бу бүлеккә Ульяновск өлкәсеннән Назлыгөл Фәйзханова лаек булды. Җиңүчене бүген очраклы туры килгән соннар буенча ачыкладылар. Искәртеп узабыз, 5 ноябрьдә безнең телеканал конкурс игълан иткән иде. Аның төп шарты стационар пунктка барып җан исәп сорауларына җавап бирү һәм катнашуыңны раслау иде. Ярышта 4000гә якын кеше катнашкан. Робот-пылесос атканыма бик шатмын. Тормышта бик кирәк әйбер. Мен үзем татар кызы, әти-әнием дә, әби-бабаларым да барысы татарлар, Аллага шөкер. Татар булуым белән бик каты горурланам. Бүген Болгар радиосында татар булуым белән горурланам дип аталган бәйгегә нәтиҗә ясалды. 10 мең сум бүләк уйнаттылар. Аңа Эстониядә яшәүче Сарман районы кызы Фәүзия Яхин лаек булды.
Татарстан китап нәшрияты балалар өчен фәнни тану белү өлкәсенә караган тәрҗемә китаплар бастырып чыгарды. Су асты дөньясы, самолетлар һәм вертолетлар, нәниләр энциклопедиясе дип аталганнары бар. Матур итеп бизәлгән төсле китаплар 23 мең тираж белән чыга. 18 меңе Татарстанның балалар бакчаларына таратылды инде. Яңа китаплар республика президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе һәм Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән чыгарылган. Нәниләр өчен әлеге әдәбиятны нәшрият кибетләрендә сатып алырга, шулай ук Таткнига.ру сайты аша заказ бирергә була. Китапларны башка онлайн кибетләрдә дә сатып алырга мөмкин. Элек шактый гына критика ишетергә туры киләдер, балалар өчен китаплар аз, аны күбәйтү ягын карауны теләп безгә мөрәҗәгатьләр дә килгәләде. Һәм бүгенге көндә инде әйтергә кирәк, без шактый гына көч куеп, балалар китапларын арттыру буенча юнәлеше буенча эшне алып барабыз. Казан зоопаркына Нгуву исемле горилла алып кайттылар. Аны очкыч белән Испаниядәге сафари парктан башта Мәскәүгә, аннары Казанга күчергәннәр. Замбези елгасы зоопаркында ул җылы бинада яшәячәк. Әлегә Нгуву карантинда. Ул үзен яхшы хис итә, яңа урынга ияләшә. Тиздән Казанга тагын 2 ата горилла кайтарылачак. Әгәр сезнең безгә җиткерәсе яңалыкларыгыз булса, WhatsApp-ка языгыз, номеры 89874200101. Хәбәрләрне фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәргә мөмкин. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләребез матур үтсен, исән мин булыгыз. Nissan, в РРТ купил, скидку 200 тысяч и резину получил. Автоцентр РРТ 212 30 10. Отдыхайте выгодно в санатории «Жемчужина». Действует спецпредложение. Сутки в подарок. Семейный отдых. Новогодний тур. Телефон 8 800 444 34 15. Холодильник с технологией Full No Frost от компании Pozis – это энергосберегающее охлаждение, сохранение полезных качеств продуктов и отсутствие необходимости разморозки. Хирургическое лечение в стационаре «Здоровье семьи». Высококвалифицированные хирурги. Современные операционные, комфортные палаты. Казань, 2-я юго-западная, 35. Озандагы Акбарсдом фатирларына гаилә ипотекасы бары тик 0,55%. Шалтыратыгыз. Сенсация! В Казанском цирке с 29 октября и все каникулы цирковая программа «Звезды манежа». Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин иркә таныштырам. Сезне гәнәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз. Данил Майстерга кичектереп түләү шарты белән заказ бирегез. Бары тик ноябрь азагына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр мендерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең җиде проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Майстер, телефон 260 Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бугылма Баулы Азнакайда алмашынучан болытлы көн, кар явачак, 6 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы, кар көтелә, температура 4 градус. Төньяктан Актаныш, Агрижи, Менделеевскида урыны белән кар явачак, 5 градус салкын. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы, явым төшемнәр, температура 3 градус. Көньяк көнбатышта Болгар-Буа, Чүпрәлдә кар, 4 градус салкын. Чистә Нурлатмалада, Ширмешәндә болытлы, шулай кар явачак, 5 градус салкын. Төнлә республикабызда урыны белән 14 градуска кадәр суыта. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Урмәвек яфрагының сыгымтасы белән ясалган Гиделикс тамчылары һәм сыйкчасы ютәлдән бөтен гаиләне дәвалый. Гиделикс ютәлне җиңеләйтә, буыннар киеренкелеген бетерә, яңа туган сабыйларга да бирергә ярый. Составында спирт белән шикәр юк. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Арка урта, димәк доктор Оста дәвалауны башларга вакыт җитте. Скальпель һәм дарулар урынына яңа технологияләр. Хәрәкәтне яхшырту, авыртуны басар өчен шартлар тудыра. Хәтта бүсер дә эзсез югала. Доктор Ост, умыртка баганасын дәвалау буенча яхшы клиника.
Доктор Оз федераль шилтердің медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблар ярдәмендә 70 меңгә якын операцияның кирәге калмый. Мәркәзебез Казанда болытлы көн, кар явачак, җил төньяк көнчыгыштан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Температура көндез 1-3, көндез 7 градуска кадәр суыта. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача адымлылыгы 84%, җирнең магнит кыры тыныч. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Республикабызда яшәүчеләрнең артык чыгымнар тотмыйча гына сәламәтлекләрен кайгырту мөмкинлеге бар. 1 ноябрьдән 30-на кадәр Икона, Бережная аптека һәм аптека от склады даруханәләрендә бәяләр төшү акциясе бара. Файдалы булсын. Вот это выгодно! Вы только посмотрите. Глазные капли Тауфон 10 мл 103 рубля. Пенталгин 24 таблетки 169 рублей. Бережная аптека, аптека от склада и аптека Икона. Вот где выгодно.